Яңа еллар белән сезнең барыгызны да. Аллага шөкер, исән-имин генә, хәвеф-хәтәрсез генә яңа елларны каршылап, иске елны үткәреп җибәрдек. Бик матур бәйрәм оештырдык. Үзебезнең балаларыбызга. Моннан 29-ы, 30-ы, 31-е авылларда чаралар бик матур үтте. Шуңа күрә бик зур рәхмәт барыгызга да. Менә шундый төстә бәйрәм чараларын үткәрүдә катнашканыгыз өчен. Россия Эчке эшләр министрлыгы Актаныш районы буенча бүлегенең оператив эшчәнлеге турында белешмә. 2020 елның 28 декабреннән алып 3 гыйнварына кадәр барлыгы бездә 68 хәбәр теркәлде. Алар арасында барлыгы 3 җинаять эше кузгатылды. Җинаять кодексының 214 маддәсе вандализм буенча 2 җинаять эше кузгатылды. 2020 елның 1 ноябреннән алып 18 ноябренә кадәр билгесез зат Актаныш авылы Гамил Афзал урамында урнаштырылган 4 юл знагын ватып, Актаныш авыл советына 380 сумлык зыян китерде. 2020 елда билгесез зат Ирмәш авылы янындагы Сабантуй мәйданы территориясендә урнашкан җиһазларга зыян китерә. Җиһазларга. Җиһаз. Җинаять кодексының 159 маддәсе буенча бер җинаять эше кузгатылды. Ул 2020 елның 22 ноябрь көнне билгесез зат Инстаграм интернеты челтәре аша кием сату нияте белән ялганлап Актаныш авылында яшәүче 92 елгы хатын-кызга 3000 сум акчасын үзләштерә. Ләкин ул социальный мошенничество инде. Административ практика буенча барлыгы 20 беркетмә төзелде. Алар арасында 18 беркетмә ул коронавирус буенча саклау чаралары күрмәгән өчен. Магазиннарны алганда базарда һәм Акъяр магазиннарында дүртешәр, Пятерочкада өч, Магнит Остаз икешәр һәм берешәр Үзәк, Тамчы һәм Аккош магазиннары. Тагын бер вазифа аптека буенча ул социаль дистанция разметкасы булмаган өчен беркетмә төзелде. Операция ел барышында законсыз агач кисү буенча бер протокол төзелде һәм ялган хәбәр бирү буенча тагын бер протокол. ГИБД эшчәнлегенә килгәндә, атна дәвамында 36 юл-транспорт хәрәкәте бозу очрагы теркәлде, 5 юл хәрәкәте берсе бер җәрәхәте белән. Исерек хәлдә автомобиль белән идарә иткән өчен административ җаваплылыкка Илеш районы Ябалак авылында яшәүче 88 нче елгы ир-ат һәм Мрак авылында яшәүче 76 нчы елгы бер ир-ат җаваплылыкка тартылды.